изге тарихи урыныбызга, әлбәттә, тарихи урыныбыз буларак, кайчандыр шушында 1688 нче елларда Юкәлтау башында безнең бабаларыбыз яшәгән. Архив мәгълүматлары буенча, Юкәлтау авылында 129 ир-ат, янә шуның кадәрле хатын-кыз, шулай ук Сиртмәле кое, Колодец Журавль дип язылган архивта, шулай ук ядрә белән ата торган огнестрельное оружие дигән, әлбәттә, шундый коралларына хәтле булган. Аларда фәлән хәтле менә хәрефләреннән чыкты, атлары булган. Алар инде, әлбәттә, кыш көннәрендә шушындыйда яшәгәннәр. Ә шулай ук, әлбәттә, җәй көннәрендә тирә-якта тынычлыкны карап, әлбәттә, шундый дәүләт тарафыннан билгеләнгән вазыйфалар үтәп яшәгәннәр. Монда инде кайдан килеп чыккан дип тарихтан, әлбәттә, эзләп карадык. Чыннан да Юкәлтау авылына килгән халык Татарстанның Сарыбиккол авылыннан килеп чыккан икән. Әлбәттә, минем үземнең бабайларым да берсе Гайсә бабамның, әлбәттә, шушыннан килеп чыкканы, Сарыбикколдан шушында килеп яшәгәнлеге билгеле булды, әлбәттә. 1688 нче елда Сокский засечный форпостлар оештырыла. Юкәл тавы башында, аннан соң Камышың тавы башында, Балыклыда, Бакай белән Байтуганда шушында оештырылып, 5 җирдә оештырыла форпостлар. Архив мәгълүматлары буенча, шушы Юкәлтау авылында Әлбәттә, 2 метр ярымнан алып 3 метрга кадәрле биеклектә койма белән тотып алынган була. Буралы йортлар, буралаттырып, әлбәттә, биек койма тотып алынган була. Инде, әлбәттә, шушы ниләр белән алар э, хөкүмәткә хезмәт иткәннәр. Аларның күзәтү манаралары булган. Биектән бер-берсенә хәбәр итеп торганнар. Ярмөхәммәт авылдашыбыз, авылыбызга нигез салучы 1737 нче елны авылга килгәчтен, бу форпостның, әлбәттә, вазыйфасы бетерелә һәм инде монда яшәгән халык әкренләп аска төшеп авылдашлар белән яшәп китәләр. Монда инде, әлбәттә, риваятьләр буенча әүлияләр күмелгән дигән риваять бар. Зыя Ярмәки үзенең шигырендә дә ап-ак каен, инде бик карт каен, Әлбәттә, яшерә ул язга килгәндә, бу әлбәттә шушында әүлияләр тае буенда, тавы буенда дип, әлбәттә, үзенең шигырендә искә алып китә әүлияләр тавы турында. Инкыйлабка кадәр, революция кадәрле Юкәлтауның өстендәге агачларын, әлбәттә, халык, авыл халкы кисә башлый. Бик күп агачларыбыз киселә. Шушыннан соң авылдашыбыз, мөхтәрәм зат Хөснулла хәзрәт Баһаутдин Кисмәгез, Юкәлтаудагы агачларны, куакларны да тияргә ярамый. Алар изге, әүлияләр каберендә ни булганга күрә кисмәгез, кисәргә ярамый диеп халыкка аңлаткачты, халык кисмәде. Әлбәттә, Хөснулла хәзрәткә дә без монарга бик рәхмәтлебез. Шуңа күрә ничек булса да, әлбәттә, менә Юкәлтавыбызны, авылыбызның горурлыгын, Ышык урыннарын, әлбәттә, безнең ышыгыбызны саклап каласы иде. Киләчәктә дә, әлбәттә, шушындый матур иттереп без каберлекләрне зиярат кылырга насыйп булса иде. Аллага шөкер, менә без инде Юкәл тавыбызны мәчет картлары белән киңәшләшеп, бергәләшеп 300 төп нарат утырткан идек. Аллага шөкер, килгән вакытта инде күп наратларыбыз киткән. Иншалла, Юкәлтау ниебез, әлбәттә, башыбыз безнең бер горурлыгыбыз булып, киләчәктә дә шулай иттереп безне ышыкландырып, саклап торса иде. Һәм шулай ук без шушында күмелгән әүлияләр дә безнең авылыбызга бәрәкәт китереп, аларга без булса иде. Монда инде ничәнче ел без әүлияләр хөрмәтенә шушында, әлбәттә, корбаннар салып, аларга багышлаган идек, Аллага шөкер, рухларын шат әйләсен. Бүген без җыелдык аларны Зиярат кылырга һәм, әлбәттә, дога җибәреп торырга, иншалла. Раббым кабул кылсын. Тыныч ятсыннар, әлбәттә. Инде менә быел үзебезнең авылдашыбыз Ярмөхәммәт Хөсәенов, Ярмөхәммәт Туйбакты угылы хөрмәтенә дә корбаннар чалдык. Иншалла, аның хөрмәтенә дә аерым багышларбыз. Әлегә инде Коръән укып, шушы әүлияләр хөрмәтенә багышлыйбыз.